Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Укытучылар яңа һөнәр үзләштерә. Балалар каникулда булган арада мөгаллимнәр 25 мең битлек теккән. Изоляция вакытында бакчада булган шәһәрдәшләр дә шашлык пешерә алмаячак. Татарстанда янгынга каршы махсус режим кертелә. Медицина битлекләре җитмәү проблемасын укытучылар ярдәмендә хәл итәрләр. Алар маскаларны полициягә, хастаханәләргә һәм поликлиникаларга җибәрәләр. Шәһәр мэры Наил Мәхдиев 56-нчы мәктәптә тегү эшенең ничек баруын бәяләде. Битлекләр шәхси файдалану өчен генә түгел, шәһәр хастаханәләрендә һәм сырхауханәләрендә дә җитми. Шуңа күрә озак яллар урынына укытучылар тегү машиналары артына утырдылар. 56-нчы мәктәптә укытучылар җомга көне эшкә керешеп, 1000-нән артык медицина битлеген тектеләр. Наил Мәхдиев укытучыларга рәхмәт белдерде һәм аларның хезмәтләре һичшиксез бүләкләнәчәк дип билгеләп үтте. Вашими масками пользуются волонтеры. Вашими масками пользуются те, кто сегодня стоит на посту. У нас сегодня 8 блокпостов. Это наши с вами дети, чьи-то внуки, молодые ребята. 24 часа несут службу. Поэтому вот ваш продукт очень нужный и важный для всех. И материально, в первую очередь, и морально. Мы обязательно найдем деньги для того, чтобы ваш труд был оплачиваемый. Хезмәт укытучысы җитәкчелегендә төрле фән укытучылары битлек тегәләр, аларга материалларны кием тегү белән шөгыльләнүче шәхси оешма бирә. Крой получаем, нарезанные по размеру уже 21 на 35, и резинки приходят. Мы здесь, девочки нам заготавливают утюжит, и мы уже соединяем с резинкой. Ткань берут бязь и резинка. Бер сәгать эчендә мәктәп 10-12 битлек җитештерә, һәрберсендә махсус кесә ясалган. Анда марля яки салфетка куярга мөмкин. Битлекләрне күп тапкыр кулланырга була, вакыт үткән саен юып, үтүкләп торырга кирәк. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Татарстанда 8,5 литр күләмендә контрафакт антисептик алынган. Полиция хезмәткәрләре республикада контрафакт антисептик таралуын тыя алган. Бу хакта коронавируска каршы көрәш буенча төбәк оператив штабы хәбәр итә. Алар 34 яшьлек оешма директорыннан 1605 литрлы һәм 251 литрлы канистра әзер антисептик, шулай ук пластик савытлар, этикеткалар һәм этил спиртының җитештерү калдыкларын алган. Хукук сакчылары мәгълүматларына караганда, ират коронавирусы кабынган чорда табышны арттыру өчен производство оештырган. Хәзерге вакытта этил спиртын, алкоголле һәм спиртлы продукцияны законсыз җитештерү яки әйләнеше һәм куркынычсызлык таләпләренә җавап бирми торган товарлар һәм продукция җитештерү, саклау, ташу яки сату, эшләр башкару яки хезмәтләр күрсәтү маддәләре буенча җинаять эше кузгату турында мәсьәлә хәл ителә. Татарстанда урыннарны планлы госпитализацияләү тыела. Бу карар Татарстанда 1 апрельдән башлап гамәлдә. Бу коронавирус таралу куркынычы белән бәйле һәм аерым күрсәтмәгә кадәр эшләячәк. Документ нигезендә хәзер социаль әһәмиятле авырулар исемлегенә кертелгән һәм тирә-юньдәгеләр өчен куркыныч тудыручы авырулар, шулай ук медицина ярдәмен кичектереп тору, аларның хәлен начарайтырга мөмкин булган авырулар белән пациентларны гына хастаханәгә салырга рөхсәт ителә. Моннан тыш амбулатория ярдәм күрсәтү өчен пациентларны кабул итү, планлы диспансеризация һәм халыкны иммунлаштыру үткәрү, медицина реабилитациясе һәм санатор курорт дәвалауы да тыела. Ана капиталына гаризаларны карау вакыты 3 тапкыр кыскарачак. Премьер-министр Михаил Мишустин тиешле карарны имзалады. Гаризаларны карау вакыты 3 тапкырга бер айда 10 эш көненә кадәр кыскарачак. Акча 2 тапкыр тизрәк, 10 көн урынына 5 көн эчендә күчереләчәк. Элегрәк Россия президенты Владимир Путин ана капиталы алырга хукукы булган гаиләләргә алдагы 3 ай дәвамында 3 яшькә кадәр булган һәр балага 5000 сум түләргә тәкъдим иткән иде. Хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгында Россиядә ана капиталын автомат рәвештә 15 апрельдән рәсмиләштерә башлаячаклар. Күпчелек гаиләләргә хәтта аны алу өчен гариза бирергә дә кирәкмәячәк дип белдерделәр. Ел сайын Чаллыда 1 апрельдән башлап санитар 2 айлык башлана. Әмма бу язда белгечләргә шәһәр урамнары озын кыштан соң шәһәрдәшләр ярдәменә башка тәртипкә китерергә туры киләчәк. Лилия Гатина теманы дәвам итә.
Ел сайын шәһәрлеләр һәм предприятиеләр язгы санитар җыештыруда актив катнаштылар. Әмма эпидемиология хәлнең начаруы сәбәпле проспектларны һәм урамнарны җыештыру буенча масса күләм чаралар үткәрелмәячәк. Халык контроле хезмәтенә халыктан шикаятьләр күп килә. Хотелось бы, чтобы все убрались тут, как обычно убираются. Ну, самое главное, чтобы чистый город был, чтобы стекол не было. Иначе ребята порежутся вот эти наши. Бардака и грязи очень много, очень много. За зиму накопилось. Естественно, нужно, чтобы было все чисто. Ну, когда это будет сейчас? Автомобиль юллары предприятиясе һәм Горкоммунхоз муниципаль предприятиеләре хезмәткәрләре шәһәр урамнарын җыештыралар инде. Юлларны чистарталар, чүп-чар җыялар, секцияләнмәгән чүпләрне юк итәләр, җир асты кишүләрнең стеналарын һәм тукталыш павильоннарын чистарталар. Лилия Гайцина, Ленар Султанов, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Татарстанда 10 апрельдән шашлык кыздыру тыела. Республика территориясендә 17 майга кадәр янгынга каршы махсус режим гамәлдә булачак. Министрлар кабинеты карары нигезендә бу чорда Татарстанда коры үлән һәм чүп-чар яндыру, ачык утта шул исәптән мангалда да азык әзерләү тыела. Моннан тыш урманы янгыннары куркынычы янаган торак пунктларда бакчачылык ширкәтләре, балаларның ял һәм сәламәтләндерү оешмалары, икътисад объектлары, урман парк зоналарында, торф участокларында һәм урман янындагы ачык территорияләрдә пиротехниканы кулланырга ярамый. Янгынга каршы режимны бузган өчен гражданнарга 2000-нән 4000 сумга кадәр, вазифаи затларга 15000-нән 30000 сумга кадәр, юридик затларга 200 000-нән 400 000 сумга кадәр штраф яный. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам, сәламәт булыгыз. Закрыли курорты? Открывай Тарханскую. Тарханская 3. Уникальная минеральная вода из лечебно-оздоровительной местности, функциональное влияние которой подтверждено исследованиями.